Qonaqlar хәзер байрамдың рәсми асау һәм сәламләү өчен олуг хөрмәт менән сәхнә түренә Башкорт дәүләт университеты Сибай институтының директоры урынбасары, филология фәннәре докторы, профессор Вәкил Исмәгил улы Хажинды сакырабыз. Рәхим итегез. Hürmetli qonaqlar, studentlar, әбегенә мине үрләтеп җибәрделәр, педагогика фәннәре кандидатымын. Моны безнең институттың ошо бию ансамбленә бүген без 10 елын билгеләдек. Безнең институттың асылуына быел 21 ел тулып килә. Касандыр Сибай каласында филармониялар күне бердән бер ошо зал, улхак, мәктәп коллективтары, педучилище коллективы ул вакыттагы шунда сыгыш яһап, үзләренең осталыкларын күрсәттеләр. Бүген монда безнең филармониябыз бар. Филармониянан профессиональ яктан бәлки әзрәк калышалар, ләкин дәрт ягынан безнең улардан калышмаган ошо ансамблебез бар.